Колгали исемендәге милли китапханә хезмәткәрләре калфак тегәргә өйрәнә. Әлеге дәресне алар махсус оештыра. Үзләре чигә, үзләре киячәктә китап укучыларын татар киемендә каршы алачаклар. Милли китапханәнең үзенчәлекле йөзе булырга тиеш дигән фикердә проект авторы Гүзәлия Габадуллина. Планнар исә моның белән генә чикләнмәячәк. Нинди икәнен безнең тшу төркеме белеште. Эльмира, biz bugün нәрсә эшлибез инде бу калфаклар белән? Нинди эшләр башкарабыз бүген? Менә бу калфаклар инде соңгы этабына килеп җитте. Хәзер шушы алтын тасмаларны кырыйларына чигеп чыгабыз. Китапханәчеләр һәр дәресне көтеп ала. Бүген ул аеруча мавыктыргыч булырга ошаган кул осталары калфак чигә. Әлеге эшкә һәркем иҗади карый. Шулар булмас микән инде бу? Ну, менә сезгә как раз шушы кирәктә икән инде шушы тисма. Мин моны төшенә куйым икән. Бу кырыйлар Әйе, менә бу карыйннан итәсең инде. Менә шулай бигрәк матур килеп чыга. Кызларыбыз кул эшләренә бик оста инде. Күп тырышлык кирәк булмады инде аларга күрсәтергә. Проект автор фикеренчә, милли китапханәнең үз йөзе булырга тиеш укучыларыбызны татар киемендә каршы алу матур күренеш дип уйлыйм, ди Гүзәлия Габадуллина. Планнар исә калфак тегү белән генә чикләнмәячәк. Шушы милли киемгә яулыгыбызга, калфагыбызга өстәп, тагын милли камзол ясауда тора әле. Шулай дип уйлыйбыз, чөнки аны әгәр дә чыннан да кисеп бирүче булса, калганын без аны үзебез тегеп, матурлап тормышка ашырыбыз дип уйлыйбыз. Китапханә хезмәткәрләре үз укучыларын да сөендерергә ашыга. Дәресләр түбән камалар өчендә оештырылачак. Әлеге эшне ноябрь ахырларында башлап җибәрергә уйлыйлар. Иң мөһиме теләүчеләр генә булсын ди китапханәчеләр.